Хәтсез еллар күршедә торган улы белән килене тәрбиясендә яшәргә өйрәнеп беткән карчыкның көне төнгә, төне көнгә әйләнде. Гәүдәсе юқарып, битләре озынайып, күзләре утырайыбрак китте. 50-гә җитеп килгән килененең һәр эшеннән кимчелек эшләгән, сөйләгән әйткәннәреннән гаип кенә эзләргә күнеккән гадәтен әйтерсең кул белән сыпырып алып ташладылар. Фазылҗаны вафатыннан соң аеруча үзенә игътибар арттырган кайнана иртәнге ризыкны әзерләп керткән Самираның хәл вә әхвал сорашуында ишетмәде, җавап та кайтармады. Югыйсә башка вакытта авыз ачырга да ирек бирми, ничек төн чыкканын, нинди төшләр күргәнен бөртекләп сөйләмичә киленен яныннан җибәрми торган иде. Бер тапкыр тыңламый чыгып киткәне өчен соңыннан Самира әллә күпме битәр ишетте. Аның әйткәне һәр вакыт закон булды. Улы белән килененең хуҗалыкларын ничек алып баруын гына түгел, хезмәт хакларында оста итеп бүлеп, кайсы кайда китәргә тиеш икәнен дә өйрәтеп торуын үз өстенә алды кайнана. Кунак төшемнән заманында арып беткән кайнана улларының йортына кеше килгәнне яратмады. Юк, малайы белән киленен генә үз кубызында биетмәде кайнана. Кызлары белән кияүләрен дә ушында тотарга тырышты ул. Тик тегеләрнең калада яшәүләре генә бераз иркенлек бирде. Колхоз рәисе булып эшләгән әтиләре аркасында заманында байлыгын да, акчасын да оста итеп туплап барган әниләренә күрәләтә каршы баруның ни белән бетәчәген әлбәттә алар чамалый иде. Әйе, моңа кадәр патшабикә булып яшәргә күнеккән Бахиянең бүген кара булыт каплады. Кеше кызы Дания иптәше белән аерылышып йөри булып чыкты. Дөрес, алар берничә ел элек тә гариза биреп, әз генә аерылышудан калган иделәр. Сәбәбе дә җитди иде шул. Балалары юк. Кызының бер вакытта да әни булмаячагын белгән Бахия теге вакытта бүтән тырышлыгын куеп эшне җайлаган иде җайлавын. Инде яшьләре дә 40-ка җитеп баргач, акыл утырган, бер-берсенә күнегеп беткәннәр дип соңгы елларда дилбегәне йомшартты шул. Авылда бу хәбәр таралса, капка төбенә чыгарга да гәрләнерсең. Күзеңә бәреп әйтмәсәләр дә артыңнан көлеп калачаклар. Шушы уйлар аны чыгарыннан чыгарды, үзен кая куярга белмәде. Елына 2 тапкыр дәваханәгә кереп, тиешле уколлар алып торырга күнеккән организмда хыянат итәргә чамалый бугай. Хәле мөшкелләнгәннән мөшкелләнә бара, кан басымы уйный башлады. Әнкәй, әллә ашыгыч ярдәм чакыртабызмы? Кайнана төшке аш пешереп керткән киленнең әйткәнен ишетмәмешкә салыштымы, ишетеп тә җавап кайтарга урсындымы, эндәшмәде. Тик ачуын чәчми калса, Бәхия буламыни? Өстеңдәге күлмәгеңне әйтер идем, бигрәк килешми үзеңә. Беренче көн генә кайнанасының әче теленә юлыкмаган Самира җавап кайтармады. Килен булып төшкән вакытларда эндәшеп караган иде дә, файдасыз икәнен бик тиз аңлады. Аннан укытучы буларак та килештереп бетермәде. Үзеңнең гаиләдә тәртип, аңлашу булмагач, укучы балалардан аны ничек таләп итәсең? Бәхия киленнең йөзендә бер нинди үзгәреш булмагач, йока иреннәрен тагы да йокартыбрак дәвам итте. Үтте инде улымның гомерләре, кулыннан бер эш килмәгән хатын белән. Ни ичмасам шибәрлеге булмады. Шуңа алданып яши дияр идең. Ә бит гамилемә әле дә кызышып йөрүчеләр күп. Әнә Самира ишекне теге ягыннан ябуны артыграк күрде. Кайын сеңлекәшенең ире белән аерылуы ачуыннан әйтелгән сүзләр икәнен аек акыл кабул итсә дә, инде 30 елга якын ир хатыны булып торган кешегә әлбәттә буларны ишетү җиңел түгел иде. Әлдә гамиле әнисенең сүзеннән чыкмый яшәсә дә, аңа булган мөнәсәбәтен үзгәрткәне юк. Араларында кем әйтмешләй җил дә искәне юк, шөкер. Андый-мондый сүзләр сөйләнә башласа, әнкәй холкын беләсең бит инде, игътибарга алма, дия дә шуның белән бетте китте.
Самира үзе дә Бәхиянең махсус рәвештә аның ачуын китерер өчен генә шулай кылганын аңлый. Мактанып түгел, аның бүген дә кызлар кебек сакланган буйсыныннан, тумыштан бирелгән йөз матурлыгы, сокландырырлык акылы, уңганлыгы күпләрне үзенә тартып тора. Тик шулай да ул алар белән масаймый. Шул кадәр шибәрлегең белән Шадра Гамилне ничек яраттың дигәннәргә дә Шадра йөрәк яндыра дип кенә җавап кайтара. Әйе, Кирпе дә үзенең баласын йомшагым дип сөя. Кан басымы тиешле нормага кайтса да Гамил әнисен ай-ваена карамай хастаханәгә урнаштырды. Тиешле дәвасын алыр, тынычланыр дип уйлады ул. Кызганычка каршы Бәхия аннан тагын да зәһәрләнебрәк кайтты. Әйтерсең 15 көн буе репетиция ясап кайткан. Бер көнне Гамил эштән кайтышлый әнисе янына сугылгач, улым, балаларыгыз үскән, берсе эшли, икенчесе институт бетерә. Айрыл хатының белән дип әйтмәсенме? Шаркылдап көлеп җибәрүдән шак тыелып калды Гамил. Әнкәй, иске авыздан яңа сүз дигәндәй, ни булды тагын? Диюне гомер буе читләргә түгел, якыннарына да яшен күрсәтмәгән Бәхия үксеп еларга тотынды. Аптыраган Гамил дару төймәсен йоттырып, аны түрдәге диванга яткырды. Бираздан дару тәэсир иттеме, әллә борчылуы шул кадәр генә булдымы, әнисе тагын торып утырды. Минем кызым бәхетсез булганга, синеке сөенеп тора инде. Әнкәй, зинһар, яңадан башлама инде. Беренчедән дөнья бәхетсез түгел, исән сау, әнисе, туганнары, дуслары, менә дигән эше бар. Икенчедән, нишләп Самира сөенсен инде. Дөньяның үзенә караганда да ныграк көйәләнгәндер әле ул. Көйәләнә ди, белми дисең мәллә мин аны. Кияү белән араларын үзе бутагандыр әле, йылан. Уйлап тапмый инде әнкәй, аңа нәрсәгә кирәксең ул? Бәй, кияүгә чыкмый созаган сеңлесен такмакчы булгандыр, айыр шул йыланыңны. Бәхия тагын күз яшьләренә булды. Гамил алга табан сүз дәвам итүнең мәгънәсезлеген аңлагач, урыныннан кузгалды. Тик шулай да бераз сагайып китте. Әнисенең тозлы бурычлы кырт кисәк әйтелгәннәренә күнегеп бетсә дә, моңа кадәр айырылу темасына барып җиткәннәре булмаган иде. Киресенчә, элегрәк ул «Йөземә кызыллык китермәгез, тату яшәгез» дип кабатлап торырга, балалары белән туры килгән саен масаерга, мактанырга яраткан кеше. Дөрес, җай гына аккан тормышына аркылы таш яткандай булса, һәр вакыт гаепне киленнән эзләде. Аның гына эше инде, нәселләре белән шундыйлар алар. Сәмирәнең 500 чакрым ераклыкта яшәгән нәсел-нәсебен каян белешкәне билгесез, әмма ләкин тел төбе гел шул якка кайырды. Төбәге белән анда шундый халык дип өстәп куярга да онытмый иде. Айыр хатыныңны. Ярый. Соңгы сүзләр шибен ширкиләр кермәсен өчен кырылган пәрдә белән ачык ишек аша кайнанасына кыстыбый күтәреп кирип килгән Самирага килеп бәрелделәр. Самира тупса аша атлаудан шак тыйлып артка чигенде. Җәйгелеккә матур итеп җыештырылып, каладан кайтучыларга йоклар өчен көйләнеп куелган веранда дип йөртелгән бүлмәгә ничек атылып кирип киткәнен дә сизми калды. Ярый әле ишекне ябып өлгерде. Югыйсә Гамил белән маңгайга-маңгай бәрелешер иде. Урам капкасы ачып ябылган тавышны ишеткәч кенә Самира кайчандыр онык-оныкчалары өчен кайнатасы үз куллары белән эшләп куйган урындыкка килеп утырды. Сеңеп, кичерәеп, бер ноктага әйләнәсе килеп ул бу мизгилләрдә. Әллә чынлап та Гамилә әнкәсе сүзе белән бу адымга барыр микән? Юк, булмас. Алай дисәң, нигә ризалык бирде? Самира үз колаклары белән ишетте ич, ярый дигәнен. Тормыш көнкүреш мәсьәләләрендә гомер буе әнисенең акыл киңәше белән яшәсә дә, ике арадагы мөнәсәбәткә салкынлык кертмәгән Гамилме соң бу? Кайнанасын нинди чибен тешләгәнен чамаласа да, бу кадәргә барып җитәр дип башына да китермәде Самира. Эт этлеген итә, тешләргә ыргыла дигән әйтемнең
хаклыгына бүген тагын бер тапкыр инанды ул. Югыйсә, соңгы елларда яше бару сәбәплеме, элеккеге кебек юкка барга бәйләнеп, төрттөрүп сөйләшүләрендә киметкән кебек тә тоела башлаган иде лә аңа. Хәер, йонып бик еш коелса да, бүренең холкы үзгәрми диләр бит. Сәбәбе генә булмагандыр. Самираның гаҗәпләндергән тагын бер әйбер бар. Кайнанасы 10 елдан артык намазга баскан кеше. Гәҗит журналларда дини темага басылган мәкаләләрдә аның белән бик күп тапкыр кешенең ямсыз холкы, начар гадәтләре кылган фарыз гамәлләрен юкка чыгара. Аларның әҗрен бетерә. Теленнән дә, кулыннан да, сүзеннән дә тирә-юкдәге кешеләргә тынгылык юк икән. Бу кеше намаз укымый, тик хәрәкәтен генә ясый дигәнне укыганы бар. Намазга баскан кеше бу турыда белергә тиештер бит инде югыйсә. Инде яшедә бит, субханалла, уйланырлык, нәтиҗәләр ясарлык. Самира инде суны беткән кыстыбыйны башта веранда өстәлендә калдырып чыкмакчы булган иде дә кире уйлады. Йөзенә чыккан борчуларын алып ташларга теләгәндәй, тирән итеп сулады да кеше якка узды. Ул кичнәләр беренче тапкыр айрым йокладылар. Самира аш-су бүлмәсендә шкафларны җыештырасы бар дигән сылтау белән ятарга ашыкмады. Бу эше төнге 3-ләргә кадәр сузылды. Аннан кызларының бүлмәсенә кирип ятты. Күптән түгел генә җитештереп кергән иркен йортларында һава җитмәде. Күзгә йокы төшмәй җавалады. Башта берсеннән берсе хәвефле уйлар уймакланып, җанын кая куярга белми азапланып ятканнан соң, Гамилне уятып, ачыктан-ачык сөйләшеп караргамы дип торып утырды. Күңеленә җыелган үпкә хисләре аңа бу адымны ясарга ирек бирмәде. Үзе дә бит җыен дә белдерми, ник шунда әнкәй яныннан чыккач бер ишара ясасын? Әллә? Самира үз уйларыннан үзе куркып китте. Нишләптер туган нигезен, күптән җир куйнында яткан әти-әнисен сагыну хисләре бөтен булмышын биләп алып, күз яшьләрен актарып чыгардылар. Уянып киткәндә мендәр кибеп тә өлгермәгән иде әле. Сыерларны савып, көтүне озатып керүгә, Гамил иртәнге өстәленә әзерләп бетергән булып чыкты. Аның гаиләсендә эш бүлешү булмады. Икесе дә физик эштән тәм табып, ям алып яшәделәр. Ул яклап кайнананың да нишләптер сүзе булмады. Колхоз рәисе булып эшләгән иренең хаклы ялга чыкмыйча, хуҗалыкта булыша алмаганы, бәлки үзәгенә үткән булгандыр. Әнисе, әллә бөтенләе белән йокламадың инде син, күзләрең кып-кызыл. Ни булды? Башыңны юләргә салма инде, үзең дә беләсең ич. Син нәрсә турында? Айрылабыз, хуш инде. Әйткәндә яхшы спектакль, тагын бармыйча булмас. Кирәге чыгып куяр дисеңме? Олылар әйтмешләй, тәүбә дип әйт, Самиракай. Әнкәй теләсә дәме? Иртен иртүк башыңда әллә нинди язмаган уйлар әле синең. Юк, син дөресен әйт. Мин авыр булса да күтәрермен. Әнкәй өйләнмәде бит сиңа. Мин өйләндем. Туқта, нишләп бу темага кирип киттек әле без? Утыр иртәнге аш суына. Эшкә кадәр әнкәй янына суылып чыгыйк әле. Кичә кайфы юк иде. Әйе, кыстыбыйдан да авыз итмәде. Югыйсә, ашыйсым килә дип пешерткән иде үзе. Кичә без аймылыш булдык бугай. Мин бакча аша гына кирдем. Син капкадан чыгып киттеп бара идең. Бу сөйләшүдән Самира иренең кичәге сөйләшүе турында белдерәсе килмәгәнен аңлады. Димәк, кирәге шул кадәр генә булгандыр. Үзе дә инде артык тирәнгә кирип китте бугай. Төйер бөтенләе белән уалып бетмәсә дә, кайнанасының тупсасын атлап кергәндә, калганын ишек артында калдырып кирде Самира. Башка чакта бу вакытта аяк өсте булган әниләре һаман урын җир өстендә ятканлыгын күргәч, алар бер-берсенә сүзсез генә карашып алдылар. Әйе, сизенүләре дөрескә чыкты. Бәһия мәңгелек йокысына талган булып чыкты. Аның бер як ирен читендәге калган җиңелчә көлемсерәве гүя бу фани дөньядан риза булып китүенең бер чалымы иде.